Җомга көнне кеше күп була да монда? Күп була, ага. Ә, нарезать нельзя, да? Нет, там. А азан вакытына машиналар килеп туктыйлар күп дә. Азан вакыты җитәр алдыннан мәчет янына машиналар җыела башлый. Алар шунда машиналарын куеп, шунда яшьләр дә, урта яшьтәгеләр дә, олы яшьтәгеләр дә мәчеткә җыела. Татарлармы? Төрле халык инде. Хәзер элекке бу Җәмәли авылы татар авылы иде. Ә хәзер инде төрле күчмә халыклар инде күбәйде. Ул инде Россия җирендә дә, и үзгә төбәкләрдә дә шулай күчмә халыклар күп инде. Алар ничек әйтәләр, эш эзләп киләләр, төрле сәбәпләр буенча. Әйе, алар киләләр, шәһәрдә урын юк, кыйбат, шуңа күрә авылда урнашалар, монда арзан булгач, шунда бер нәрсә белән. Шәһәргә 5 минутлык юл, бик якын, 30 автобус. 5 минут мин автобус белән нихәтле килдем озак. Юк, монда 5 минут шәһәргә юл карарсыз, 5 минутта юл. Менә нигә озак килде автобус? Автобус озак килде. Бер Үзгә районыннан килдек. Ә болай шәһәргә уже 5 минутлык юл монда. И и ике базарга да бик уңай. Базарга чыгу ягыннан да Җәмәли халкы яшелчә үстерү белән шөгыльләнә. Һәм шул алар көндә кичен әзерлиләр. Ә иртә алып чыгып, автобусга куеп, шул инде ни, Большие Сады дигән базарга баралар. Татар базарга да баралар. Ну, Большие Сады аларга якын. Вокзал янына баралар. Өченче микрорайон, яшь район, шул, шунда баралар. Азан вакытына машиналар күп җыела, кичке вакытка да, өйлә вакытына да. Йомга көнне халык күп буламы инде мәчеттә? Йомга көнне күп була. Төрле милләт вәкилләре дә, мөселман халкы җыелалар җомга намазына. Бигрәк тә. Үзгә вакыт өйлә, икенде, ахшам намазларына да җыелалар. Әнә күрәсез, безнең машиналар килеп туктый. Ничәнче елны төзелгән мәчет, аны ичмасам беләсезме? Бер 10 ел бар. 10 ел шундый зурны төзгәннәр, әйе? Әйе, шулай 10 ел бар. Ә авылга ничә яшь инде анда, ничә ел, шуны да белмисезме? Авыл инде бу тарихка борылып карасак, Әстерхан бит инде тоже борынгы авыл. Әйе. Аны шәһәр җирләрендә инде Петр Первый, Петр Беренче заманында да якын авылларда татарлар. А, шәһәрдән аларны сөргәннәр, сөргәннәр. Шәһәрдән. Аннан соң алар бит ни җир белән шөгыльләнә. Әйе, әйе, Яшелчә үстерү белән шөгыльләнә. Шундый. Ага, а менә әйе. Ну, ул теге борынгы таш мәчеткә ошап китә асты. Бәлки элек асты шул элекке саклангандыр. Ә менә манарасы яңадан, манарасы яңадан кирпечтән салган, ә тегесе борынгыга ошаган таш, теге калын таш. Татарча сөйләми инде. Пензенский татары, да? Пензенский татары. Сөйли инде, татарча да сөйли. Әниең кем булып эшли, Роза? Әниең кая эшләде? Роза. Алар сәүдәгәрләр. Ну алар әйе сәүдәгәр Пенза татарлары. Әйе, шулай. Алар да мишәрме сез шикелле? Мишәрләр инде. Ә, мишәрләр. Пенза. Финляндиядә мишәрләр, Пензада мишәрләр, монда мишәрләр, Мордовия мишәрләр. Юк, ни, монда мишәрләр түгел, алар Әстерхан татарлары. Алар мишәрләр түгел, да? Юк, юк, алар мишәрләр түгел. Без сөйләгәндә алар көләләр иде элекке. Әле хөрмәт белән карыйлар, сез күп беләсез ди. Аларда диалекталь күчмә сүзләр, алынма сүзләр бик күп сүзләр кулланалар алар шундый сүзләр белән. Сез сөйләшкәнче мин мәчетнең бинасын бераз төшерим әле, вакыт бар миндә. Ие, хәзер. Борынгы мәчеткә ошаган. эченә кермәдеңме?